Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хасеншина. Әлмәттә яңа объектлар куллануга тапшырылды. Бу нефтчеләр көне уңайыннан Колабыз халкына бүләкләр зурдан булды. 3 сентябрь Әлмәт халкы һәм кунаклары бер юлы 2 бәйрәм Колабыз көнен һәм нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Бәйрәмгә чаклы ул Әлмәттә яңа объектлар ачу тантанасында катнашты. Рөстәм Миңнехановның Колабызга визиты Одымнар Әлмәт күптелле гимназиясе белән танышудан башланды. Бу полилингваль комплексы республикада 6-нчы. Төгәл 1 ел элек беренче ташы куелган уку йорты 11 ай эчендә төзелеп, 1 сентябрь көнне куллануга тапшырылган иде. Бүген биредә 1-8 сыйныфларда 800-гә якын бала белем ала. Программадагы икенче локация 1-нче балалар сәнгать мәктәбе. Бу өстәмә белем бирү йорты күптәннән инде аерым зур бинага мохтаҗ иде. Муса Җәлил урамы 9 адресы буенча урнашкан бинаны сәнгать мәктәбенә бирү хакында карарны Татнефть компаниясе җитәкчелеге һәм шәхсән генераль директор Наил Мәганов кабул итә. Чыгымнарны Татарстан нефтчеләре күтәреп Әлмәт халкына чираттагы саллы бүләкләрен ясады да. Мәктәп ачу тантанасында президентның нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тахаутдинов, Татнефть акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Мәганов, Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов катнашты. Бинаның гомуми мәйданы 1950 квадрат метр тәшкил итә. Биредә барлыгы 1000-гә чаклы кеше белем ала. Кабинетлар кирәкле җиһазлар белән җиһазландырылган, профессиональ мольбертлар сатып алынган, яктырткычлар урнаштырылган. Бүгеннән Колабызда Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәгедә эшли башлады. Ул кайчандыр сөт кухнясы булган бинада урнашкан. Биредә Әлмәт халкына психологик ярдәм күрсәтүче югары квалификацияле белгечләр эшләячәк. Яшьләргә психологик ярдәм күрсәтү үзәкләрен ремонтлау программасы 2022 елда Рөстәм Миңнеханов тарафыннан хупланды. Шулай итеп, республиканың 5 шәһәрендә 15 бина ремонтланды. Бу ел саен яшьләр сәясәте үзәкләре психолог ярдәме белән 106 меңнән артык татарстанлы файдалана алачак дигән сүз. Колабызда барлыкка килгән яңа иҗтимагый тирәлекне Мәгърифәт бульвары дип атадылар. Ул якташыбыз, язучы, мәгърифәтче Ризадин Фәхреддин исемен йөрткән урамда урнашкан. Биредә ял итү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Балалар өчен уен мәйданчыклары, спорт белән шөгыльләнер өчен тренажерлар куелган. Әлеге киңлек уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль программасы нигезендә мөмкин булды. Бульварның гомуми мәйданы 46 мең квадрат метр тәшкил итә. Үз эченә төрле яшьтәге әлмәтләрнең ялын күз алып уен комплекслары, воркаут өчен мәйданчык, кыяга менү өчен стена, өстәл уеннары мәйданчыклары бар. Биредә панна футбол өчен түгәрәк кыр ачылды һәм спорт снарядлары урнаштырылды. Ә менә памп-трек төзелешен Татнефть компаниясе үз өстенә алды. Күптән кирәк. Күз алдында Әлмәт алмашып бара. Шундый мотора. Мин монда төп Әлмәт кешесе, үскән бәләкәй безгә мондыйлар булган менә яшьләргә субханалла машалла. Рәдиф Анымган, Вайдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа объектлар белән танышып чыкканнан соң дәрәҗәле кунаклар Ленин мәйданына юл тотты. Биредә президент нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган чарада катнашты. Бу традициягә 1965 елдан башлап нигез салына. Быел нефтчеләрнең һөнәри бәйрәме 57-нче тапкыр узды. Быел узган елдагыча Әлмәттә нефтчеләр көнен бәйрәм итү нефть төбәгенең башка шәһәрләрендәге тантаналардан соң узды. Шулай итеп, Татарстанның көньяк көнчыгышында яшәүчеләр бәйрәм чараларын үзләрендә күреп, төп бәйрәмгә нефть башкаласына килә алдылар. Быелгы бәйрәмнең девизы тормыш энергиясе. Ул Татнефть компаниясының энергияны булдыруга гына түгел, ә кешеләр белән бүлешергә теләвен, нефть регионында уңайлы һәм рәхәт тормыш булдыруга юнәлдерүен дә аңлата. Тантана Ленин мәйданында театральләштірілген тамашадан башланды. Меңләгән квадрат метр декорацияләр театр сәхнәсенә әверелде. Анда меңнән артык артист чыгыш ясады. Тамаша ретро һәм заманча нефтчеләрнең махсус техникасы йөреше. Шулай ук Татнефть төркеменең 5000-гә якын вәкиле катнашында хезмәт коллективлары парады белән дәвам итте. Татарстанның сервис предприятиеләре, профильле уку йортлары студентлары, компаниянең социаль проектларында катнашучылар да трибуналар алдыннан узды. Бәйрәмгә ветеран нефтчеләр, Россия нефть компанияләре делегацияләре дә килде. Республика президенты, Татнефть директорлар советы рәисе Рөстәм Миңнеханов Колабыз халкын икеләтә бәйрәм белән тәбрикләде. Әлмәт шәһәр һәм нефтчеләр көнендә уңышлар, имин тормыш теләде. Җитештерү алдынгылары муниципаль районнарның иң яхшы хезмәткәрләренә фидакарь хезмәтләре өчен медальләр, рәхмәт хатлары тапшырылды. Алга
таба бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары Гагарин урамы буйлап Татнефть җитештерү төркеменең яшь хезмәткәрләре һөнәри осталык бәйгесенә юл тотты. Гагарин урамында республиканың һава гимнастлары, локаль эшмәкәрләр катнашындагы уникаль музыкаль чыгышлар, Татарстанда беренче профессиональ урам театры булган җиңел канатлар коллективы һәм башка чакырылган кунаклар медиа күргәзмә Дюсалей цирк аналогы тамашасын карарга була иде. Беренчедән барыгызны да бүген нефтчеләр бәйрәме белән һәм икенчедән менә шушы конкурс ул безнең республикада бер үрнәк, менә без әле матур итеп бер телевизионный передача ясыйбыз моның буенча. Бу яхшы юнәлеш. Наил Фатих, сезгә зур рәхмәт, шушы конкурсларны үткәрәсез, киләчәктә дә шулай киләчәк буынга яшьләргә күрсәтергә кирәк. Нинди һөнәр, ничек итеп остаз булырга, ул бик зур яхшы үрнәк. Эшче һөнәрләр буенча иң яхшылар ярышы Татарстан нефтчеләренең күптәнге күркәм традициясе. Ул быел 52нче тапкыр үткәрелде. Нефтчеләр көнендә Әлмәтнең үзәгендә ачык һәм тамашалы форматта конкурсны уздыру нефтче профессиясын популярлаштыра һәм яшьләрнең игътибарын җәлеп итә. Икътисад өчен нефть тармагының мәгънәсен ассызыклый. Быелгы һөнәри осталык бәйгесендә ярышлар 21 мәйданчыкта узды. Башка еллардан аермалы буларак Татнефть канаты астында үсеш алучы ат үрчетүчеләр дә ярышты. Бәйгедә катнашу өчен 670-тән артык кеше гариза бирә, 300 кеше генә финалга җитә. Уже 5-нче ел катнашам, но мондый олы нидә икенче тапкыр гына әле катнашам. Булай постоянно катнаштык һәр елларын. Вот уже где-то 2 года не проходило такое мероприятие, как профмастерство на открытом воздухе в городе. Мы уже все Инде 2 ел мондый чара узмаган иде. Саф һавада уза торган һөнәри осталык конкурсын сагынган идек. Чын бәйрәм, үзегез күрәсез, нинди сәхнә, төрле һөнәр ияләре катнаша. Гел ниндидер яңалык бар, әлбәттә яңадан катнашасы килде. Һәм миңа быел бәхет елмайды. Теория этабын уздым һәм финалга үттем. Везение, принять участие. Прошел я теоретический этап. Дальше финальное, получается, выступление. Татнефть төркеменең әйдәп баручы һөнәрияләре арасында һөнәри осталык бәйгесе башлану белән бүләкләү тантанасы башланганчы 4 сәгать узды. Иң яхшыларны Татнефть добыча структур бүлеге җитәкчесе, Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Хәлимов, Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Ринат Шафигуллин һәм Татнефтьнең яшьләр комитеты рәисе Дмитрий Несмин бүләкләделәр. Беренче катнашабыз, шуңа да менә карамастан икенче урын, монда рәхмәт барыбызга да. Конкурсның файдасын күрәбез, оештыручыларга рәхмәт. Бәйрәм чаралары көне буе дәвам итте. Индустриаль скверда энергия улиц урам мәдәнияте фестивале, экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар узды. Хип-хоп батл, стель теннисы буенча мини-турнир, иҗади мастер-класслар һәм җирле брендлардан дизайн-маркет үтте. Шәһәр паркында Илсав Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билалов һәм башка күренекле артистлар чыгыш ясады. Төп сәхнәдә көндез Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимов чыгыш ясады. Көн дәвамында шәһәребез халкын һәм кунакларын төрле җырчылар сөендерде. Кичке программа Новая Азия заманча этник музыка төркеме чыгышы белән башланды. Тамашачылар арасында татарстанлылар гына түгел. Берәүләр Илсия Бәдретдинова чыгышын карарга килсә, икенчеләр Фирдус Тимаевны көтте. Һәркемнең кәефе күтәренке һәм оештыручыларга рәхмәте зур. Барлашады. Барсында карадык, көндез дә килдек, көндез килеп карап тордык. Аннан кичкелеккә менә килдек, кабат килдек. Очень хорошо. Дай Аллах им здоровья, очень хорошо. Я с Киргизии приехал. Бик матур оештырганнар, бик күңелле, менә бик күп номерлар, бик яхшы. Бөтен оештыручыларга башта рәхмәт. Мин килдем Башкортстаннан. Мин әле генә килдем концерт карарга. Менә Зөлфәт бар, бер кешене таптым, исемегез? Миңа монда очень нравится. Күп санлы шәһәр мәйданчыкларында рус һәм татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Шулай ук Әлмәтнең Лёгкие крылья урам театры һәм Сандугач сайрар илем фестивале лауреатлары да чыгышлары оештырылды. Илнатның килүе вообще сюрприз булды, вообще шәп. Ой, нык шәп, рәхмәт. Оештыручыларга бик зур рәхмәт, бик кәнәгать, бик ошый безгә. Әле килдек кенә, менә хәзер килдек кенә. Беренче концерт карыйбыз, бик яратабыз Илнатны. Бәйрәм матур, бәйрәм шәп. Рәхмәт. Бәйрәм нефтче мәдәният сарае алдындагы мәйданда концерт белән тәмамланды. Григорий Лепс һәм Баста чыгышын тыңларга калабызга меңләгән кунак килгән иде. 12 сәгатьтән артык шәһәрне гөрләткән Әлмәтнең төп бәйрәменә зур матур салют нокта куйды.
Ознакайда исә агымдагы җәйнең мәдәни мөхит проектын йомгаклауга багышланган бәйрәм чарасы узды. Шәһәрнең Татарстан мәйданы бу кичтә олысын да кечесен дә үзенә җыйнады. Бәйрәм чарасы хакында тулырак Илмира Шәрифуллина сөйли. Ознакайның төрле мәйдан паркларында 3 ай дәвамында төрле чаралар уздырылып килде. Бүгенге чарада менә шул программага алым һәм тәмле итеп нокта куела. Инде менә ничә еллар Татнефть компаниясының мәдәни мөхит программасы уңышлы эшләп килә. Biz быелгы җәй айларында үзебезнең Татнефть проекты буенча культурная среда, мәдәни мөхит проекты буенча чаралар үткәрдек. Безнең әлбәттә бу чараларыбыз үзебезнең нефть һәм газ чыгару идарәсе каршында, шулай ук безнең җиңү паркында, үзебезнең музей янында, гаилә паркы янында безнең төрле чараларыбыз булды. Бу чараларда без әлбәттә балалар белән төрле кызыклы уеннар уйнадык. Шулай ук мастер-класслар үткәрдек. Аннан соң инде безнең анда җиңү паркында безнең һәйкәлләребез бар. Шушы һәрбер һәйкәлләр янында без шушы тематикага багышлап үзебезнең ветераннарыбыз белән очрашуларда үткәрдек. Чара район мәдәният йорты артистларының дәртле җырлары белән башланып китте. Җыелган ознакайлыларны инфраструктура буенча район башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Рәмис Ханнанов сәламләде. Бу программа кысасында инде шундый матур концертлар, шундый матур чаралар үткәрелде, кинолар күрсәтелде. Форсаттан файдаланып инде үзебезнең нефтьчеләребезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Мәйданда балалар өчен төрле мастер-класслар, хәрәкәтчән уеннар, тамаша урам театры тәкъдим ителде. Китапханә һәм музей хезмәткәрләре тарафыннан күргәзмәләр оештырылды. Үзебезнең музей хезмәткәрләре һәм инде китапханә хезмәткәрләре белән берлектә балалар белән төрле кызыклы уеннар уйнадык. Балаларга бик шады, әлбәттә үзебезнең Татнефтьнең инде күчтәнәчләрен, бүләкләрен дә тараттык. Бәйрәм белән котлыйм. Һәм исән-сау, сәламәт яшәгез. Авыр хәсрәтләр, авыр чирсез, матур итеп тормыш итегез. Республика көненә туры килеп оештырылган тантаналы кичәне эстраданың якты йолдызлары, татар җыры Алтын Барс премиясе лауреатлары Илсур һәм Гөлназ Шәрифҗановлар дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты Уш, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Алга таба нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне уңайыннан оештырылган бәйрәм репортажын карый алачаксыз. Безнең белән калыгыз, безнең белән булыгыз.